5 яшьлек Вика әнисенә чытырдап ябышкан. Ул хәзер җиргә басарга да курка. Тән ярасы төзәлсә дә, сабыйның җан ярасы курку хисе озакка барыр. Менә бу куркыныч канлы кадрларны ана кеше телефонга төшереп алган. 2 көнлек шушы урында аның кызын эт талый. Әнисе белән бергә чүп түгәргә килгән булганнар. Җирдән чәчәк өзем дип берничә адымга гына тайпыла ул. Күз ачып йомганчы сабыйга эт ташланып, аны берничә мәртәбә тешлей. Әнисе көч-хәл белән коткара алган. Хәзерге вакытта хирург, наблюдаемся. Эндоскопы поставили. Уколы ясыйбыз. 90 дней. Көн сайын. Узат бистәсендәге бу хәлдән соң тикшерү комитеты җинаять эше кузгаткан. Башкарма комитеттагы җаваплы җитәкчеләрнең һәм этләр аулаучы оешманың ничек эшләвен тикшерәләр. Лаеш районының Усат бистәсендә этләрдән зыян күрмәгән хуҗалык юк диярлек. Кемнеңдер баласын тешләгән, кайберәүләрнең кәҗәсен, сарыгын, кош-кортларын ашаган. Кешеләр бузау кадәр этләрдән качып өйләренә урау юллар аша кайта. Менә эштән кайтып киләм. Юл аркылы ярты сәгать басып тордым. Зазюрный дигәннән. Менә шушындый зур эт чыкты. Бер бала кычкыра Артем ди. Ул Артем дигән малайны эт куып барды 50 метр. Балалар белән куркыныч чыгарга, мәктәпкә куркыныч барырга. Бала бакчасына куркыныч барырга, кибеткә дә. Күптән шулаймы? Күптән уже, без 3 ел торабыз. Башта этләргә просто чиплар куйдылар колакларына ябыштырып, и все. И больше бер нәрсә дә юк. Эт минем балама нападать иттеләр. То есть ул бит инде яхшы эш түгел, без дә бит кешеләр, без дә яшисебез килә. Бирдә йөрүче кешеләрнең башында бер генә уй, эт тешләмәсә генә ярар иде диләр. Ә инде этләрнең башында нинди уй икәнен беркем дә белми. Алар кайчакта менә шулай тыныч кына ятып торалар, ә инде кайчан кешеләргә ташланасын беркем дә белми. Бала түгел, малларны да 1 минут игътибарсыз калдырырга ярамый ди Владислав Константинов. Кулына зур таяк тотып йөри. Кәҗәләр бер сафка тезелеп сак кына хуҗа артыннан атлый. Явыз этләрдән алар да өркегән. Кто их знает, что у них в голове? Этнең ниятен белеп булмый бит. Алар кәҗәләрне куркытырга гына да мөмкин. Буып ташларга да күп сорап тормыйлар. Хуҗа безгә интервью биргән арада эт кәҗәләр янына килеп тә җиткән. Кеше тавышы ишеткәч, куак арасына кирип югалды. Урам этләрен аулаучы хезмәткәрләр монда ай сайын килә. Авыл җирлеге башлыгы әйтүенчә, ел башыннан бирле 16 сукбай этне алып киткәннәр. Но от того, что она чипированная, зуб у нее не перестанет быть. Әйе, этләргә чип беркетәләр, тик аларның тешләре авызларында кала бит. Канунны үзгәртергә кирәк. Без бит этләрне юк итә алмыйбыз. Аларны тоталар, стерильләштерәләр һәм кире үз урыннарына кайтаралар. Һәр этнең хуҗасына паспорт бирергә кирәк. Ә колагындагы тамгасында кемнең эте икәне күренеп торсын. Минем тәкъдим мәрхәмәтсез яңгыраса да, хуҗасыз этләрне юк итәргә кирәк. 2020 елда Яшелүзән районында 10 яшьлек малайга этләр ташланган иде. Аның исән калуы могҗизага тиң. Шулай ук Биектау районының Шигали авылында ир-атны эт тешләде. Бүген Ульяновск өлкәсендә килеп чыккан фаҗига исә бөтен илне тетрәндерде. Анда 6 кешегә эт тешләгәннән соң кутру авыруы йыккан. Алардан тагын 3 кешегә бу куркыныч авыру күчкән. Эт ташлауның һәр очрагыннан соң җинаять эше кузгатылган. Тик бу хайваннар кешеләргә һөҗүм итүдән туктамый. Лаеш районыннан Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.